Тукай инде ул миңа бик таныш, чөнки мин үзем шул районнан. Аннан инде тормышны белеп, безгә матур-матур һәм шул Шүрәлисендә язган. Кырлайдан мин 15 километр авылда туган. Шунда Кырлайга якын мәктәпне битергән кеше, татар мәктәбе, татарча. Аннары инде 1967 елдан мәктәпне битергәннән бирле менә шундый булды әйтергә кирәк минем тормышта вакыйга. Һәм мин үзебезнең тамырларыбызны өйрәнеп яттым. Бу тамырлар 4 китап хәзер. Әмма монда кемдер әйткәнчә, я булмаса минем дустым Архаи Зубдулла әйткәнчә, бу фән техник өлкәдәге премия, дәүләт премиясе алсаң иде, анда минем бер төрле ачышта юк дәүләт премиясе ала торган. Бу фақат тарихи чыганаклардан изләп, булганны туплап һәм билгеле инде бераз үземнең фикерне кыстырып язылган, бик асатлана торган китаплар. Аның беренчесе инде Ататилова президент дип атала. Ул Ататилова президенты һәм аннар нәрсәгә рус телендә дигәндә, минем белдерәсем килде, безнең нинди икәнне, татарларның килеп чыгышын, нинди көн күрешен һәм значит бүгенге көндә кемнәр икәнен белдерәсем килде рус телендә. Bütün Rusça okuyabilgen kişiler okusunlar diye. Hem bana indi sonuçsun Tatar Yevriyi diyelim. Bunun günde tercüme edilen İngiliz diline de. Bu şuşundağı Tatar hem Yevriyi digendeki Yevrilerinin sırağı boyunca. İndar bir kuvalık gittiler Amerika'da da, İsrail'de de. Hem işlerine de bir zor rahmet İdil Priska. Tatar Nəşəriyət üçün, tatarlar üçün üyə olmay turğan kitab olub çıxdı. Birinci mərtəbə mənə şuşun bir kitab. Diləsələr, bulduralar. Yoxqağın aytmayan biz buldurabız deyib. Şunlar tabıldırdılar.